кооперативе имени Куйбышева нашего района заработала молочно-товарная ферма на 1200 голов. Помещения собраны из каркасно-тендовых конструкций местного производства обществом Илишевская РТП. Уже начал функционировать первый коровник на 400 голов. Там смонтирован современный доильный зал, оснащенный самым лучшим оборудованием с израильской системой управления стадом. Без бүген басып торабыз МТФ номер 1 Куйбышев колхозының яңа комплексында. Комплексны төзи башладык. 19 елның декабрендә земельный эшләрен эшләп, май аенда бетонный, металл эшләрен эшләй башладык. Запуска иттек бу комплексны октябрь аенда, 20 елны. Стройка буенча сөйләп киткәндә, безнең проект бит инде былтыр декабрь аенда, 5 декабрьдә глава республики кырына барып, инвестчаста катнашып, инвестпроектка кердек. Аның рөхсәтен алып, шуннан безнең стройка өч этапка бүленде. 20, 21, 22 елда. Общий проектная стоимость 303 миллионлык. Һәрбер елда где-то без осваивать итәргә тиешбез 170 миллион акча. Беренче этапны без полностью реализовать иттек. Бүген уже осваивать итеп запускаться ителде бит, менә савып ятабыз. Безнең примерно финансовый вложение дигәндә шул 160 миллионлык булды. Зданиялар эчтәге фундаменты белән бергә 60 миллионга басты. Техника, оборудованиелар, маллар белән санаганда шул 150-160 миллионлык булды. Хөкүмәттән каралган субсидияләрне тоже керттек без үзебезнең финансовый оборотка. Финансовый годны хозяйство 30 процентка выручкасы күбрәк былтырга караганда закрывать итәчәк. В целом проект, получивший статус приоритетного, рассчитан на производство 8400 тонн молока в год, а также на интенсивное выращивание племенных нетелей со среднесуточным привесом 800 граммов. Пока в новом корпусе доится около 130 коров, от каждой из которых в день получают не менее 24 килограммов молока. Ежедневное производство качественного молока на новой ферме таким образом достигает 4 тонн. Напоминаем, в нашем районе одна такая ферма уже работает на базе племзавод «Урожай». Ее запустили в прошлом году.